изүләрне киң таралган дип әйтә алабыз һәм аларның бүгенге көндә киң кулланышы бар. Һәм хәтта балалар да изүне нәрсә икәнен беләләр, башка бизәнү әйберләренә караганда. Моның белән килешәсезме? Килешәм. Минемчә, бу бик борынгы әйбер. Ул инде баштан күлмәкләргә тегелгән, тукымадан ясалган. Аннары инде ул аерылган күлмәктән. Аның төп максаты күз тидермәскә, хатын-кызның күкрәген сакларга. Менә шуңа күрә, минемчә, ул сакланып калган еллар буе. Барыбер хатын-кыз үзен бизи дә, саклый да, менә шулай итеп үзенең фантазиясында күрсәтә ала, үзенең байлыгында. Менә шуңа күрә монда бик күп сәбәпләр булырга мөмкин дисез. Мин изүләрне бик нык яратам. Һәрбер изүдә аның хуҗасының әз генә аның кул белән дә эшләгән матурлыгы да күренә. Аның беләсезме, психологиясында сизеп була. Кайбер изүләр алар гел алтын, көмеш позументлар ясаганнар. Алар инде хатын-кызның байлыгын, бик затлыгын күрсәтергә теләгән кешеләр ясаган инде. Кайбер изүләр, алар бик гади, ситсыдан ясалган, бераз гына анда ефәк тасмалар белән. Но алар да бик нәзакәтле, бик тыйнак кына, бик матур итеп ясалганнар. Гөлсә ханым, без татар хатын-кызларының милли киемнәр арасында күкрәкчәләрнең һәм изүләрнең бар икәнен беләбез. Ә менә алар арасында нинди аермалар бар икән? Менә шул турыда сөйләп китсәгез иде. Безнең Казан арты тарих этнография музееның экспозициясында да, фондларында да татар хатын-кызларының милли киемнәре, күкрәкчәләр һәм изүләр бик күпләп саклана. Иң беренче чиратта мин сезгә күкрәкчә турында аңлатып үтәсем килә. Татар хатын-кызларына элек-электән муен, күкрәк өлешләрен ачык итеп күрсәтеп йөрергә ярамаган. Һәм әлбәттә алар менә күкрәк өлешен каплап тору өчен күлмәкнең эченнән күкрәкчәләр киеп йөри торган булганнар. Күкрәкчәләр гади тукымадан тегелгән. Һәм әлбәттә татар кызының үзенең акыл байлыгы, зәвыгы нәтиҗәсендә бик күп төрле матур күкрәкчәләр тегелгән. Менә монда игътибар итсәгез, алар аны төрле җепләр, матур тасмалар белән бизәгәннәр. Менә монда безнең гомер агачы сурәтләнгән, ул чигеп ясалган, аның тамырлары, ботаклары, агач яфраклары. Шулай инде күбрәк безнең татар халкы милли бизәкләрне табигать күренешләреннән, үсемлекләрдән алганнар. Менә монда игътибар итсәгез, ләлә чәчәгенең орнаментларын күреп үтә аласыз. Алар шулай ук менә бизәк, матур итеп ясаганнар. Һәм әлбәттә менә безнең монда кояш символын да күреп үтә аласыз. Игътибар итсәгез, алар менә гади материалдан, тукымадан тегелгән дип әйттек, матур бизәкләр белән бизәлгәннәр һәм әлбәттә аскы як түгел, күбрәк менә шушы өске ягы күренеп торган өлеше матур итеп бизәкләп ясала торган булган. Һәм әлбәттә күкрәкчәләр, тагын бер үк менә монда гомер агачы сурәтләнгән күкрәкчә бар, менә игътибар итсәгез, тамыры, ботаклары, яфраклары, шушындый күкрәкчәләр дә безнең музеебызда саклана. Һәм аларны ике төрле итеп киеп булган, берсе башка муенга бәйләнеп куела торган булган, ә инде монсы кул астыннан да китеп беркетелә торган булган, киелә торган булган. Татар хатын-кызларының күкрәкчәләре, гади генә әйтсәк, алар көрәк формасын күз алдына китергә ярдәм итә һәм гади тукымадан тегелгән. Шулай ук бер генә төрле тукыма түгел, ә берничә тукыманы берләштереп эшләнгән күкрәкчәләрен дә очратырга мөмкин.
Төрле кешегә төрле үлчәмдә тегелгән, ябырак, матуррак кешеләргә инде кечерәк дип әйтәсе килә, инде гәүдәлерәк кешеләргә зуррак күкрәкчәләр тегелгән. Һәм әлбәттә күкрәкчәләр бер-берсен кабатламаганнар. Һәр гаиләдәге хатын-кыз үзенә нинди кирәк, ул аны ничек итеп сурәтли алган, күз алдына китерә алган, шулай итеп үзенә матур итеп ясап, кулдан эшләп тегеп кия торган булган. Менә бу әлеге күкрәкчәләр ничәнче елга кадәр кулланышта булган икән? Күкрәкчәләрне 19 гасыр ахырыннан 20 гасыр башына кадәр кигәннәр дип әйтәсем килә. Алар кулланышта булганнар. Борынгы макет буенча тегелгән күлмәк, һәм инде аның күкрәгендә төрле чуар карамалардан ясалган изү. Менә мондый күлмәк мишәрләрдә, сиргач мишәрләрендә ул юле яисә төрләм күлмәк дип атала. Һәм инде аны кияүгә чыккан, беренче ел кияүгә чыккан хатын-кызлар һәм инде бала көтә торган хатыннар кигән. Бу күлмәкнең төсе бик чуар. Монда кызыл да, зәңгәр дә бар. Төрле вак-вак карамалар, алар сары чәчәкләр дә бар. Менә инде алар хатын-кызның исәнлеген сакларга шулай тегелгән. Аларның тегелешләре бик кыен. Каян мин моны беләм? Без бу күлмәкләрне үзебез теккән идек. Biz Дамир Васильев белән проект истәлек алып барабыз. Шул проект эчендә без инде шундый күлмәкләр дә тегәбез, реконструкция, сиргач мишәрләрен, комплексларын реконструировать иттек. Һәм инде бу күлмәкләрне 19 гасырда, 20 гасырның башында кигәндә. Менә инде ничек аны тегәргә, ничек аны тукымаларын сайларга без инде Рәмзия Мөхәммәтованың полевой дневник дип аталган язмаларыннан таптык. Менә бу аның бер рәсеме, тагын бер бар дәфтәр, шунда инде ул бөтен итәкләрне дә, карамаларның ничек урнаштырылганнарын да, нинди тукымалар кулланганын да бөтенесен матур иттереп язган да, ясаган да. Менә шул язмалар буенча без инде менә бу костюмнарны да тектек. Бу костюмнарны тегү бик авыр булды. Менә бу зәңгәр тукыма мәсәлән, ул киндер тукыма, 19 гасырда ясалган киндер тукыма. Мин ул киндер тукыманы буяу табып үзем төскә мандым. Һәм инде аннары менә бу Советский Союз чорындагы ясалган кумачларны табып, аларның төсләре дә шундый бераз гына нирәгендә теге кояшта бераз гына биткәнрәк төсләр, уңган төсләр. Шуңа күрә инде алар безгә бик килештеләр. Һәм инде менә монда аста итәкләрдә инде без борынгы ситислар табып, аларны бөтенесен шулай матур геометрик орнамент белән тезеп куйдык. Менә бу юле төрләм күлмәк дип атала. Анарсың шунсы да кызыклы, бай булганмы ул, ярлы ханым булганмы ул, барыбер дә үз кулы белән эшләргә тырышкан. Әйе, бөтен изүләр алар үз куллары белән ясалган. Алар инде алынган берәр киндер тукыма, анарга инде тегелгәннәр шундый позумент дип атала, яки галун. Ул инде көмеш, алтын, тимер чыбыклар белән тегелгән бик каты ул үзе. Ялтырап тора, бу чис тартылган инде ул вакыт узгач ул бераз гына шулай тыныклана. Менә инде аларны рәт-рәт теккәннәр, кыйларын бөкләп, бераз гына мөрештеребрәк,
шул 4 почмаклыны астын түгәрәкләндереп, аннары инде кырыйдан ефәк тасма тигеп куйганнар. 19 гасырның азагы, 20 гасырның башы менә бөтен бу изүләр, алар менә шулай шул вакытта ясалган. Тукымалар бик сак чыдый алмыйлар, алар юкка чыгалар. Димәк, менә юкка чыккач, сез буларны ничектер махсус рәвештә сакларга да тиеш булып чыгасыз. Мин инде аларның бик кадерен белеп, бик тырышып саклыйм. Һәрберсенә аерым бер савыт, һәрберсен ике яктан да борынгы сөлгеләр белән каплап, тырналмасын, жыртылмасын өчен шулай итеп саклыйм. Бу бик уникаль. Минем өчен бик кадерле әйберләр. Мондый позументлар да хәзер ясалмый, тасмалар да ясалмый. Бу һәрбер изү ул безнең тарихыбыз.